Күндә бер юлдан үтәсең, бер үк күренешләргә тап буласың. Ә бер вакыт тайпылып, көтмәгәндә икенче бер ясылыкка килеп чыгасың. Рәссам дөньясына. Төсләргә ияреп, кылкаләм калдырган эз буйлап, картинага йотыласың. Ул аңыңны, тойгыларыңны биләп, сине моннан айыра. Яңа тарихларга, яңа хисләргә юл ача. Бүген Рабис Сәләховның тылсымына чумабыз. Ул үзе дә әллә нинди серләр белә торган бер тылсымчы сыман. Мен өзінің жасаған рәсімдер істелі. Ол сенше бір 5 яштан болғандар ма? Сол жамалар болғандар енді. Жасаған рәсімдер істе, өтінде машина танып жасарға тиіш. Бір кішкене бір қалам кисегі бар. Шоны абайлардан қалған болғандар енді. Көршілеген абзықайлар тұралар. Оларда кіріп беретерға сөйдім өлеккендер енді. Олар мектеп біткен кішілер. Шоны мен істе қалған. Рәсім шәрі бередір емен анасың. Балшық білән, сол бойында балшық көп бейді. Сондан нелер ясап, сындар ясап, соғытсау ясап, шуларны мұнша месінде яндарға тырышып, алар шапылдап ярылып бітелері. Шулайтып, нетті қияланы берген шақтар болдың балшағында. Ергенде... Кішіне ешін шылай рәсім ясай башлайды? Кімдір ясай бейді, кімдір? Балашақта бүтін кіші дерлік ясай? Бүтін кіші ясай. Рәсім түсірмеген балашаға ғыман жоқтар енді нешегенде рәсім түсірмеймін кіші. Әр вақытта рәсім түсірі берілем. Не үшін ясай екен кіші алайса? Не үшін балашақта шылай? Мәктепке бар алдынан шошы вақыттарда сентябрь жете башлағаштан мен өзім Спартак алып берелер бетін шатейін болғандар енді 6 түслі. Мәктепке барыға. Соның исін иснеп, көздері әйләніп кетіп, соны күтіп тұрады, ұштап қойып, нәрсеге мынандай нәрсе бар енді. Күтіп, соның исі істе қалған. Спартактың исі, қалам нейінде барының, түсті қаламдар. Бар енді әзірлейлері, анасың ең бірінші классқа барғанда бөлек едіп берелері бет енді. Бөлек берелері колхоздан болғандар енді. Бір дәфтер білен қалам мында, нәрсе шол. Істе қалған олар бар. Рәсім түсіре башлау нәрседен келе екен. Қандай нәрседе болса бір ұйтқысы болады енді. Ол теккене шығатырған бір мекен, керек вақытта, керек кіші бір нәрсе ішлеп көрсетіп, қызықсындар балашаға тек қызықсын үшін бола бет енді. Шап қалдың екен, менің өзімнің теге көршедегіне дейлер бет енді. Қартенелер көршедегіне тұра бірге. Онда теге өзімнің туған қартатайды көрейді. Қартатайында сұмдықлар ясайды теге. Қалайдан безеклеп, шоларына сапынлақ білен бойып, көзіңін шығарырдай ал, яшыл түстілер білен, көздері ағып шығарылық. Қадырғына білем енді. Керек мотор коктейладыр. Мына шындай нәрселер. Анасың ол күзге ясайдыр енді. Шындай қол ішіне ағылышлы кісілер білен көбірек аралашқанға мекен. Қойын кіріп кеткен, ансына айтармейін олай. Һәр рәссамның остаханәсе ул аның дөньясына ишек кебек. Гап-гади бер ишекне ачып, гап-гади бер бүлмәгә керәсең. Бер адым атлауга, башта буяу сиңа үзен хуш исе аша сиздерә. Караш картиналарга күчкәнче, остаханәдәге вак-вак детальләрне барлый башлыйсың. Борынгы өстәл, татар тарихы, сәнгать тарихын туплаган китаплар, дистәләгән төрдәге кылкаләм, үзләре бер картинага әйләнгән палитралар, рәссамның иҗат мизгелендә сыгылып калган шаятучы буяулар. Менә шушы аурада рәссамның картиналары да, сүзләре дә тирәнгә үтеп кабул ителә. Рәсем дәресләрендә бер башлангыч классларда бит рәсем дәресләре күбрәк нәрсә туры килә, шуны төшертәләр. Нәрсә телевизион шуны төшерткән кебек. Инде бер өзімнің істе қалған рәсімдер бар енді. Бұқанға басып йылдыздарға өрінген бір малай рәсімі нәрсе қайын келіп шыққандар енді ол. Еуісаң бет енді.
ындай сюжетный нәрсе бирерге берсеңде кадар сюжетный не берилмегендердир инде кишилерге иш коймагандардыр деп ойлойм. Каянда килип чыккандыр инде, аны айта алмайм. Но рәсем чыруу, аның белән мәшгульлек булуу бала чактан килә инде. Ул мәктептән генә түгел. Ол кызыл йолдызларга үрелгән малайсыз үзегез үрелергә теләгәнсездер. Нинди идегез менә кичкенә вакытта бит үзегездән ничектер шундый. Ташпаш. Хәзерге бүген күргәнме, искә төшкәнме менә җыр исеменнәнме, сүзеннәнме, җөмләсеннәнме бер фон килеп чыга. Шул теге сенә истә калган эмоциональ фонга туры килә, бер сюжет килеп чыккан кебек булды. Шундыйрак нәрсә, ул андый нәрсә сиңа барырга тиештер. Шуңа күрә бит инде без теге яздан безнең форма одежды бит инде теге сатиновый кара трусик та бүтән кием юк инде безнең. Шуның белән ялан аяк. Иртән кичкә кадәр кая булса чабып йөридек. Ул кырчакмаган көн булмыйдыр инде ул. Теге кая туры килгән нәрсә уйнап шунда йөрдек инде. Аннары әзрәк классына керә башлагач. Эшкә инде, эшкә, аннары көтү көтәргә, көтү төшергә, печән җыешырга, менә сюжетлар бар бит инде. Ниләр белән, әбиләр белән теге валлар баш өстерәп сыерлар кайтуга, печән әзерләргә барырга кирәк. Безнең якта теге орман ягы булмагач, печән мәсьәләсе бик ел. Колхоз печән бирмәй, салам гына. Безнең маллар ашап тора, шуңа күрә нидән теге орманлыктан җыйып кайтарга карт ниләр белән гәрба белән без барадыр. Эттеләр, ул кигәннәр ашый. Ул ширкиләр талый. Шулар истә калган. Шулар сыңып баргандыр инде барда. Әкиятләр, әбиләр нәрсәләр сөйләгән. Ансы инде әкиятләр, ансы икенче, ансы җәйкене. Кышкыны уже әдәрәк теге эшләр биткәч. Битми инде, эш бетәме ул да. Әбиләр җыялары кеше торырга, җүнҗегерләп утырырга. Кемдер нәрсә эшли, кемдер аяк бәйле, кемдер җамый, кемдер нәрсә шулай җыелышып утыралар. Мыр сөйләнәләр, сөйләшә, әллә сөйләшеп утыралар. Шумакта утырасың инде, шөреп нәрсә китап укыган булып, тыңлап, шулар истә калган. Әллә инде теге бәйт укуларында ниндидер тарих сөйләүләр, теге шигырь укыган укулар, әллә сөйләшеп утыралар. Теге бер урамдагы әбиләр шунда җыелышып килеп şeyler içip, teге малашалар, мен инде, бұржым гына инде, мен кім білендер болған истә түгел инде. Картина янында чыгарым, аның янында әбиләр җыялалар. Алар чәй эчәргә утыралар, аннар тәм-тум белән. Ең кызык момент. Алар ничә мәртәбә отырса, син дә алар янында утырасың да инде, аннан соң төнлә тышка чыгасы килә башлый да бит. Коркыта алар әллә нәрсә сөйләшеп утыралар да, менә әллә нәрсә күрделәр, әллә каян әллә пишмактан әллә инде нәрсә килеп чыккан. Ул аннан соң тиз генә икенче төрлегә әйләнгән, шуның өчен коркынч әй белән сөйләп алып бетерәләр. Матур әй белән дә сөйләр инде, теге шигырьләр, әкиятләр. Аннан соң әзрәк укый башлагач инде әкиятләр укышадыр инде, татар халык әкиятләре, калын китап бар бит ул. Тау шал битәдер инде, библиотекадан алып кайткан китап. Библиотекашы безнең бик әйбәт апа булды. Әйбәт туры килде. Гафия апа әлдәйсен әле. Ул теге ниләр нәселеннән. Инекиләр нәселеннән. Теге инекинең кем апа Сорор Тутакай дип язганы шулар нәселеннән инде безнең авылга килеп китапханага эләкте. Япрашкине распорядим буенча килгәндер инде. Ул безне пшикләй укыталар китап дөрес укырга өйрәнергә әйттереп, bizning qo'lda yaxshi yurtdik o'quv maktabi deb aytdim. Nechta narsa aytadilar, nechta dars o'qirgan. Mana so'rab ko'ray, men narsa anglayman bu kitobdan. Ruscha o'qiy bilasizmi? Mana o'qib kel, anglamagan so'rarsan. Mana buni o'qib qaraysan, sen mana bu kelishga tegishli shunday kitoblar beradilar o'zincha. Men endi narsa nega ishonchga kirib ketgandim. Deb olib qaytarim kitobni. Ders hazırlığı yok. Edebi kitap bana kafa. Aniler indi. Nerse okuğunu tağın karamadan bunu insan mala yaktağı. Başta dersini karaysan, başta mallarını karışasın. Ondan sonra dersini karaysan. Ondan sonra kitabını okursan. Gözün ağıp çığa bitinde. Oram yaksın da ondan sonra çıkan terletimde şu okup oturganlar da isteyinde. Oldu indi. Evet. Evet balacak buldu. Top dolu balacak. Tolu müldürüp durgan.
Olmaz sizde olmaz bir bütün öcüden çıkıyor. Olmaz sizde Olmaz. olmaz. Sizde olmaz. Kirip basmaydı kız. Ha? Bakşalar basmaydı. Basmasın indi, basmaydır ya. Andaydı sen. İşte basmasın indi. O bir gayarlık, bir jigitlik bit indi o. Kızıl işin. O bit indi. Almaşodan mı ne? O kızlar da kütüp otura. Alma arlap çıkkanını. Sen alıp çıkalasın mı? Meneterini alma yani. Jigit bulsan. Ya как же. Biz уже kirip çıktı şunda. Yürüdük indi. İşte almasa alma köp deyip aytып olmayındı. Avulda бар енді алмалы кісілерде, алмасызлар да бар. Жетеді бізге барыбыз шында қима бойында қима башында тізілісіп отырып, уже қияшбайға қарға балалар көп. Неден шунdan шөплеп отырар. Міне қазір ауылға айтабыз, әбенің бақшасында қызыл алма, ақ алма, шындай матур алма. Міне малайлар кірелер енді. Тәлфия қышқарай, міне малайлар кіреді деген тәртіпсіз, малайлар тәртіпсіз. Біз бит қатымдан бір классташылар. Шылай ма? Мен айтам, тоқта сен айды бейтме. Алма керек еме? Керек шақта. Малайлар шострай болса, әйбәт еме? Алма әләгә береме? Мен сен аларға айншық сөз айтасың қазір. Мен лично, мен өзім бір сөз айтамын мен аларға. Малай айтерге ма, қиманы сындырмағыз деп. Алмаға кірмәгіз деп айтамын мен аларға. Бірінде дейіп. Һәр кем ярата ала. Бу мөмкинлек һәр кемгә бирелгән. Әмма төрле сәбәпләр аркасында кеше кайвакыт ул яратуны йөрәгендә саклый алмый. Ярату ул күзгә күренгән тормыш белән генә түгел, йөрәк тойган тормыш белән дә яшәү. Компьютерның теге файлларга тутырылып, киштәрәк куелган инде ул матур күргән, ушлар киткән матурлык җирләр, әйберләр. Алар кирәк вакытта үзеннән үзе килеп чыга. Андый ниләр. Табигать инде башлыча, табигать аннары теге музыка, ниләр ахаңнары кая кулакка кирип кала. Ана бит теге турыдан-туры табигать не күренеше түгел, ул ниндер ассоциативный теге үйлешләр белән кайсы вакытта ничек менә туры килде, шул теге бер камил матурлык рәвеше итеп кенә истә кала күбрәк. Конкретно менә бу агач монда яктан якты төшкәне, күләгәсе монда төшкәне, ул турыда сүз дә юк. Ул турыда сүз дә юк. Җиләк исе бар ул вакытта менә теге шундыйрак менә фәлән кеше шулай дип әйткән, шул вакытта матур нәрсәләр бер нинди нәрсә булган, менә шулай итеп истә калган күренешләр зирәк була. Ул менә шул инде сюжетым алынган, бүлеп кенә алынган. Минем өчен балачакта калган җәй. Беренче кадр. Искейдә торабыз ничә яшь булды икән? Бер 2-3 яшь булгандыр инде. Мин җәй көне чаланда йоклыйдыр идем. Чалан арткага тактадан гына кыйланган ботак тишеге. Кудага төшкән иртәнге якта уянганда шул тишектән итчәдер. Кояш нуры. Кая төшкән, уже торгач уянгач карыйм, дөрес төшкән бу. Шул ди күрше әби кычкырып йөргән уже. Кәш Алланың ачык каһәренә җылык кырлары, тавыкларын куып йөри бу әби. Мен уянырга вакыт, значит, уже всё. Кояш төшкән, biz иттереп шөпшә, йөри зәңгәр зур шөпшә, йөри бит. Агач булгач унда йөргәндер инде. Шул шөпшә йөри, шуны шулай иттереп истә калган кояш, ачык кояш төшкән бер көн иттереп, туып кына килгән көн. Туып кына килгән көн, мин бала кеше уяндым, барда әйбәт. Дөнья камил, дөнья киң, хәзер көн яңадан башлана. Шундый. Аннан соң инде азрак үзе төшкәч инде теге уйный башлагачтан җәй көне теге көтеп йөрибез инде. Теге тыста трактор бар бит, шыйлдап, шуны күтәреп төшә торган теге. Шуны тавыш чыга башласа, трактор тавыш килә, шыйлдап, теге шуны күтәреп төшә башласа, о, безгә буа-буалар. Анда авыл арасында каз буасы булып куялар иде. Туфрактан гына тизгенә җәй буена. Безгә инде лафа, теге буа булганда аста балыгын тотабыз, кул белән
Буга şimdi жай ойна су керебез булды. Тормыш камил. Шулай тирбистә калган менә. Безнең төбәкнең һәрберсенең атамасы бар бит ул. Ал җирләрендә шул бит инде ул. Фәлән кеше чишмәсе, ни буе, юл буе бездә Чарштал, Нарыштал, Янык, шуны күк мотор исемнәр шундый. Ну, минемчә мотор инде. Иске Мартал чакырында бик ни шомыртлык шәп. Шунда шомыртка җибәрәләр инде безнең миләшлек шомыртлык. Шомырт җиб айтадыр. Сез гашык булайдык кичкенә чактас. Нишләп инде мотор кызларга күз төшмәсен минем класста. Бүтән кызлар да моторы, һәрберсенә аерым-аерым гашык булып чыкканмындыр инде мин. Шулайдыр инде ул. Бездә 32 бала укыдык без ниндә бер класста. Аннан соң теге 4нче класска җиткәнче 36-га әйләнде кала-кала безгә теге бала баралар инде. Айтыр без караңга орта мәктәпкә киттек, уже 36 бала. 2 класс булды, 30дан артык бала белән шулай без күбик. Нәселегез турында сөйләгез әле сезнең каян кемнәр булса. Бу безнең нәсел нәрсә без Балаларыгыз. әтинең әнисе яклап иске Актау, ну бар бер район инде. Ана әни белән әти икесе алар төр бер авылдан. Ну, артына кияүгә чыгып, Актауга күчкән минем туган авылга. Шул вакытта нәселләр безнең шул инде 17 елга нене ачып караган мен теге перепись населения дип аталган 17 елдагы бар подворный опись. Революция кадәренә как раз 17 булган. Безнең авыллар кергәннәр безнең Бәләбәй язе, Самара губернасы по-моему безнең вакытта. Авыллар барында. Имашта татар дип язылган инде. Безнең шул ниләр. Аннары бер ниләр бар, бер абзыкайлар, нәселләр чап китә нигә. Смаковлар. Ул теге ниләр, нидән теге французлар сугышыннан ни булып кайткан инде. Рекордка китеп, шул сугышка катнашып, ни булып кайткан кеше шулайрак дип сөйләйләр инде Смаковлар. Әле дә нәселләр бар әле безнең. Нара икенче яклар инде, Сабай ягыннан. Әйтифлар да бар, алар кемнәрдер, мен алар әйтеп бетердем. Сабай, Сабай, иске Сабай безнең ни. Ну, әти белән әнинең туган авылы. Актау Күршау Уран Урау сүзеннән. Ул болгар ниләр атамалар икән, мен аларны чыгып чыгарды, мен атамалар иленә сәяхәт татарларны кем бар иде. Аннан дәрчә Каран инде теге суның кыш көнендә туңмый торган, каралып, гөл агып торган җире Каран дип атала икән ул. Караннар күп бит инде бездә. Теге Минзәлә, Мөслин якларында ул ниләр күп. Уран Караннар бар икән ул атамалар. Менә шул авыллар инде безнең Актау, ул Акту нинән килеп чыккан безнең тауда бур чыгып тора инде яндыралар бит. Известно яндыралар да бурларга җирдән алганнар бит инде ташны яндыралар да Акбур. Шуннан шулай яндырып Ак Таушыннан чыккан кайынлык булган инде элек хәзер дә кайынлык мастында кайынлык. Шул авыл безнең менә шул ике авыл арасында бик борынгы авыл орны бар. Менә теге борынгылык белән минем кызыксыну балачактан бар инде. Иптәш малайлар белән бер иптәш малай бар мәрхүм инде. Ярышып акча, теге борынгы акчалар җыеп, борынгы әйберләр, бизәкләр җыеп, шулар белән мәшкиләдер инде ярышып җыеп. Мәктәптән кайтып йөргәндә бик борынгы бер ни таба алдым. Теге шүлмәк китеге. Сиптram итне не ту борынгылыгын, анда сиземдә булгандыр инде ул дип куянар. Мен моны искә алып калдым. Ул анасын археология буенча карталарны карый шул не килеп чыкты. Ул Син бабайлар заманынан калган авыл урыны булып чыкты. Ул 2000 ел чамасы элек менә шул урында авыл булган. Мен анасын уже теге Зоррау скачинде археологлар белән аралаша башлагач алып килеп, җыеп шүлмәкләрен күрсәттем инде. Шүлмәк китекләре күбе шул Сүндәр культурасына барып тоташкан авыл урыны булып чыкты. Бик борынгы инде. Безнең авыллар шул борынгыдан кеше яшәгән яклар инде безнең. Ул менә шул Акту, теге Акбилге исеме дә төрле ниләр бар инде. Төрле риваятлар бар. Каян килеп чыккандар безнең авыл зур гына инде. Безнең тирәдә вакыт авыллар юк дичәктә була. Теге нинең үзебезнең теге Боярин крепостны әнәте
Крепостник Кавкилевнең генә авыллары бик вак авыллар. Орысы Огалок, Чурчораман, Шарбаш, шунку беләки авыллар бар ялар берәрне орамны. Алар Шарбашы калды инде, калганнар бетте. Безнең теге Килимбайның үзенең авыллары. Хаты пересеме авылда тигел алды. Йөрим менә хәзер. Нигезгез торамы? Нигез тора. Сез 5 бала. Биш бала неде Куршавылда Заңныкашкевде калды. Алар ине аңа калдырдык инде. Теге җирне карарга кирәк бит, аны битендә алабытта баскан җир ул кемгә кирәк ул. Мин аны Казаннан кайтып монда бакча карый алмыйм бит инде. Аңарга бердек. Хәзер менә әбинең нигезе калды. Хатынның ие утырып калды. Ул безгә калды инде хәзер. Бер бала калды, 5 баладан, 4 баладан. Кайтып безнең ибаралы кайтыр җир бар. Кайтып карагына. Кайтып карап булмый инде. Кайтырга туры килә, кайтабыз инде. Зират бар бит. Зират матур. Өскәндә зират безнең юл ашагына янәсе зираттан куркабыз, җиктән куркмыйча ирисең, шулайтыр кызлар янәсе куркалар, шулай итеп сөйлән дитәләр, без иптәш малай белән зиратта нитеп үстәгәндә шул уйнап үстек җиләгә ашап шунда качып киреп китәдек эштән. Ары бере эш. Шамалыйсың бит инде. Эш туры чыгарга тора. Чырт зиратка киреп качтым, аны карап кына әйтәсең, эшләр биттем буларның, чыгарга була. Зираттан син кем үзәсең инде? Берсе эзләмеш, ятадыр инде зиратта. Мәктәп безнең зиратка терәлеп торадыр. Аннан җиләгә шуңарам бит. Ярамый дип, ярамай кармаган бит инде. Хәзер менә ярамый инде. Хәзер ашамасым. Андый нәрсә булды инде. Безнең мәктәп, иске мәктәбебез зиратка терәлеп кына торадыр. Алда бит инде хәбәртис тарала. Белән кешне булган күмәләр. Малай шулай, уже әзер. Җамалап кына торабыз да күренә бит инде. Җеназа килгән. Җеназа килә, без тәнәфис булса, чырт зиратка. Уже шәртин, зәдә акчасы кисәр керә. Якын булгач. Бизнес бар безнең үзебезнең. Тормышның мәгънәсе әкиләнгән, бөтенесе дә үләргә мөмкин. Миннән башка. Шундыйракка килгән. Ансыз яшәүнең мәгънәсе бөтә кеше үлем көтеп кенә утыра башласа, ул бит бер нәрсә эшләмәй башласа, нәрсә тормыш буламы инде. Алай буларга тиеш түгел. Шуңа күрә киләчәк үлемне бер төрләнчек дип әйтим инде. Романтикрак яктанда карарга буладыр инде. Теге җир коенына кирип яту күбрәк иттереп караганда. Шул мин уже шулайрак карарга тырышып ятам инде. Ни дигәндә, теге җаназа койганда кыш көнендә койган бар бит инде кешене безнең зиратка керәбез, иратлар. Җирәбез ләгатькә кертәсең, җир җылы, тышта зәмһәри суык, җир җылы куясың. Ләгатькә кертеп, җылы күп менә шулай иттереп, уже икенчерәк караш формулаша була инде ölümгә каршы ул инде. Нишәтәсең? Ничек дим? Мәңгелеккә күчү күбрәк төрдә. Теге минем шәхсән ашаным буенча адәмнең җаны үлемсез бер халат түгел, энергия бер нидер ул. Менә җан түгел, рухы. Җаны битте дә бар җан, җибендә дә җан бар. Ул тере булгач җаны бар инде. Бит алар зиһеннәре юк, аларның рухлары юк, алар бит теге безнең кебек дингә кирип китми, бер сарыкта, бер сыерда дингә кирип китми, мәктәпкә дә бармыйлар, шагыйрь дә булмый, рәссам да булмый, инженер дә була алмый, шуңа күрә җаны булу белән рухы, кешенең рухы үлемсездер. Аны Аллаһ Тәгалә дамалга яратмагандыр, ул ничектер теге ничек дим, аны үстереп булмаса, көмелләп булмаса, көмелләштереп булмаса, рухны адәмгә бирүнең бер мәгънәсе дә калмасы. Менә шуңа күрә үлемсез теге һәркем үзенчә шуны көмелләштереп мәңгелеккә күчерергә тиештер. Тән башка, тән үлемле. Адәмнең рухы үлемсез. Минемчә. Тибеләне дигән нәрсә. Шаклашып теге назлап үстермәделәр безне. Здоровый, воспитание. Теге әйдән эләгәдер инде. Дәфтәрне матур итеп тырышып язып башлыйм. Башта сентябрь айларында инде. Аннан соң әкрен генә битә, окулы дәрт. Сүнә әкрен генә артында рәсемнәр китә уже дәфтәр артында.
Ondan soң ұмтылған дәптер болса, екінші аяғы мұрт дейтігіне, яңа дәптер башланған, екі башлы бұлай енді шындан шақыралар еді енді. Міне, бұлдырала, әт жалқа ойынды. Яра, қайтқа сілегәдір енді. Әте бұл қадар бітмәйін. Оқырсың әлі. Ондар неге кеткеш. Рәсімге кіріп кеткеш енді. Әтені Алабоғада эшләгәндәр бар. Алып кірдім, стақанайға, өзімше енді отырып шай істек жігіттер білән жиылыша бересіңдер, көп енді біздің жиылышқан ек. Отырып шай істек, аңлаттық, тігір айттық, бұлай айттық, картинлар көрсеттік, әтеге енді. Асын, яра, болды, әкірейін, чөп, үйге қайтарға, барабыз. Нәрсе, ұшағымыз енді. Әне, әйбәт енді, көңіліңізге ұшағаш. Әйбәт енді нәрсе, өзіңізге ұшағын іш бет енді. Міне, не, sizde mene bit motor yürüyüyor dip-digiz yurtlarda var. Niye gel kekire yurtlar çüresiz, iskimiz konu. Ne, kişi psikologiyası şundarak uydumayındık. Mene tertip bulurga tiyиш. Tadangaç digiz bulurga tiyиш, ak bulurga tiyиш, никакого нигилизма bulurga tiyиш, nigilizm bulurga tiyиш bulmağandır indi. Мотор әйбірлер де бар, мен сіздің анда бешетажылар мотор тізіліп кеткен. Не шоны түсірмейсіз, әлемде тегі кәкірі-бүкірі ағашыртлар, ескішәт жүріп, шоны не етесіз, не шылай ете бересіз сіз, дейіп сұрады. Онлары оғырға ергенде ауылға етеудіңді көтеріп, қайтқанын бір-екі мәртебе. Құшқан ішленмейді енді, тезінде бір-екі етеуд есап аларға керек. Ялға ауылға қайтасы келе, ауылда bu нәрсе bu, үйлер малай қайтқан. Бұл сөз өреті түшеріп, кіші болмақшы бола міне. Ол көре қайттырып, нені көтеріп қайтқаштын. Оғым, шқолда әйбәткін ауқан болсаң, түшвар аша болар ең әлем, может, деп. Өнесі сенде кіші болар ең, өне жінде оқымадың бейт. Дегенірек режим ясап қойдейінді. Dünya ваклыкларына бирелмичә, йөрәгеңдә тулы ярату саклап калу. Һәр кемнең яратуы ул үзендә. Әлфия белән бер класста укыйра без. Һәм кызның үзгә матурлыгын тоеп ала. Шул матурлыкка мөнәсәбәтен, тойгыларын бүген дә күзләреннән, сүзләреннән укып була аның. Йөрәк белән тоя һәм күрә торган кеше яратуын яшерә алмый. Ул сизелә. Оқырға кеттім, өтінерде ауылға қайтудан тоқтамадым өтіндер. Біз армияға шақ болды, армиядан қайтқаш ұзақ жүрдік екен. Айтармын енді. Бұл да оқырға келді, университетқа оқырға келді де, шында Уфада өрге қайтып жүр. Шында үйленшті енді, Уфада үйленшті біз. Онан соң аңлаттылар да енді бізге, лавитін шебізізге, сіз нас қадырда түгіл бін даже дейіп. Түйіншік түйініп Татарстанға шеп біттік. Мәселе түгілсіз дейлер? Нац қадыр түгіл бітсіз дейіп. Башқұрт болыға керек. Шакиров заманында сындай бет ол. Шакиров шыны. Художество мектебінде дегендері. Алабоғада Әлфияның опасы тоже шол распределили бойынша техникумны бітіріп хлеб заводқа ішке келген, күйеуге шығып, бұнда тұралар енді Алабоғада уже. Қонаққа келіп кеттік те бір бұрынғы шағар художник өтінде елес-мелес болғаш шоп тінжіктер. Наратурмандар да болғаш, тұрға бұл екемінде тұттықтақ шында келдік. Келіп кіруге етіп қойдылар. Районный мастерскойға старший художник, бірленсе білмеген кіші бетінде. Онда уақытта әлі Алабоғадан Шаллаға барып келер үшін бір күн керек, паром білен шығарға керек, газ жоқ ой уақытта. Биолар жоқ, бір нәрсе жоқ, ужас, короче. Шылай ішлеп кетті, мен онан соң Менделеевск алып кеттілер, біздің шақырып алылар енді. Редакторым газеті, Заводской газеті, мен неде, завсекторым производственной эстетики, заводта, Менделеевским заводта ішледігеміз. Өтті ол кәсте. Ана, мен художественный фондқа кеттім Шаллаға. Әлфия Елазға шықты енді, Елаз башланып кетті. Камтазы.
Birinci номерынан газетинен баштаган шунда эшләде инде. Камтаза газетинде. Әйткән. Шәһәт ким алай инде безнең. Берсе Алабугада, берсе монда. Ике малайга. Шаллыда эшләдем, мин Алабугада эшләдем. Менделеевскида эшләдем. Эшләмәгән җир юк, Татарстанда практически. Казанда рәхәтме? Кая рәхәтләнегез? Казан шуны сезгә? Казанда. Казан бит инде, рәссам өчен Казан колайрак. Анда, шулай инде 80-нче елларда башлап бу зданиега мен Совет заманында килеп йөрдек монда безнең художественный фонд шунда бит инде. Шаллыда эшләгәндә мине Алабугада үзем бер участогын ачкан идем бу художественный фондның камтызы төзелгән вакытта. Рабис Сәләховның картиналарында җылы бар. Һәр кайсының үз тәме бар. Тормышындагы буяулары да җылы. Үзенең оныклары белән аралашуын, яратуын читтән күрсә, ул картинадан күзен ала алмас иде үзе дә. Аның белән йөрергә, олык тотарга, аның эштә бик әйбәт. Анда баргач нәрсә эшлисез остаханәдә? Мин йоклыйм. Без тәтәй белән паркка барган идек. Анда бар тарзанка, бик күп качеллар. Мин карт тәтәйне бик каты яратам. Тормыштан мәгънә эзләү үзе мәгънәсезлектер дип уйлыйм инде мин. Тормыштан мәгънә. Тормыш үзе мәгънә. Менә бит туу Адамның тууы как будто менә случайность дип кенә карыйбыз бит. Табигый бер случайность кына. Менә алай гына түгел шул менә минемчә. Ул бит инде Аллаһ Тәгалә бер гамәл дәфтәре ачып сиңа җан индергән икән, алай ниндидер мәгънә белән индергән бит инде. Без килгәнбез. Безне бит инде менә шушы хезмәткә мине куйган икән. Мине тулысынча шул багышлап шул эшкә мөмкин кадәр шул эшне камил эшләп бетереп чыгарга тиеш, тормыш азагыма кадәр барып җитәргә тиештер дигән менә шул Аллаһ сүреп эшләп яткан хәл. Мин үземчә менә үземнең халыкча булсын дип, үземнең халык өчен дип эшлим. Ник дигәндә бүгенге көндә бит инде унификация бара, бөтенесе дә цифр теленә генә күчмәкче бөтенесе дә. Җайлы бит инде алай. Торгачлар өчен, ниләр өчен бик җайлыдыр ул. Бөтенесе дә бер телдә сөйләшә, цифр телендә генә. Әмма шигырьят каясын алай булгач. Әдәбият кая китәсең алай булгач. Без нинди җыртыңныбыз була алай булгач. Инглизчә бер сүзне аңламаган, мотива әйбәт. Шуңа бәгәрәнне бутырга зилкен. Алай да буладыр инде. Менә ул минем күңелгә җат әйбер шуңа күрә мин үземчә эшләргә тырышам. Үземнең эшне телем аша эшләнсен. Җыры аша эшләнсен. Менә татар халкының дөньяны кабул итүе, итмәве ничегрәк икәнен аңлау, үземдә аңлату кебегрәк иттереп кабул итәм инде үземнең эшне. Менә шуны нәрсә булып чыга икән, мин белмим бит. Аны берсе белмидер инде. Татар менә җыры бар, шигърияте бар, телендә язылган. Музыкасы бар. Татарча ни бармы? Рәсем сәнгате бармы икән? Рәсемнәр бар, татарлар. Ул татарча микән? Менә Илдар Касимов бар бит инде, Зарипов. Менә ул җырлап утырадыр, җырлый. Ул эш буенча җырлап утыра. Бөтен эшедә аны җыр. Менә шуның кебек. Аны ул миннән татар рәссам итеп кабул итәм инде тулысынча. Анда рәссамнар бар безнең. Менә бу бар, булырга тиеш. Булмыйча булмый. Сәнгать булгач ул булырга тиеш, миллилеге дә булырга тиеш. Әңгә бер төрле. Татарга гына хас әңгә. Менә шуны чыгып утыруда. Мәгънәсе, тормышымның мәгънәсе бүгенге көндә шул. Артык мәгънә эзләп утырырга вакытым да юк, теләгем дә юк. Вакыт иткәчтән кешечә матур гына бу дөньядан күчәргә булсын шул. Критический реализм бар, Совет заманында тегесе бар, нәрсә ул
теге кириллектинде кирине де саңгат итерге була. Бик жемсиз нәрсәне дә саңгат итерге була. Герниканы да ясарга була. Теге Пикассоның саңгат дәрәҗәсенә күтәрергә буладыр. Мен аны диләсә, менә җаным аны кабул итми, моторлы аша кирәк. Шуңа күрә җырның диңгене алам да бер ике җөмләсен генә. Мен шул җитә. Шуны әйләндереп утырам. Рәсем сәнгатен картина. Үземнең магнитофонымда эшләгән. Эшләгән менә. Ул бит үзең өчен генә рәсем ясамыйсың, ул бит инде кеше өчен дә әйнә син шуны да уйлыйсың бит инде. Рухны күтәрергә ничектер инде. Шул ансыз бирергә ничектер. ансыз бит инде аны ничек дим, теге укыганда гына ул техника, технология беренче орында тора. Потому что укытучы килә дә, менә мосын дөрес эшләмәгез, мосын дөрес эшләмәгез дип әйтергә мөмкин. Ә бит инде уже минем беләнчә шагыл янса уже калган, я руха кирәк. Ул бит мен шуңа күрә аның бит әзрәк кенә җәмгыяти әһәмияте дә булырга тиеш. Аннар төшенкелеккә түгел, ул бардыр ничектер инде бит. Күтәрергә тиеш. Син бит инде аннар нәрсә, кешенең яшисе дә килми. Булай да авыр заманы. Авыр. Кешегә бит инде бер тора кирәк, тотынырга кирәк нәрсәгәдер. Менә мин эшлим, мен бит инде теге төрле күргәзмәләргә, әллә кайларга йөртәбез бит инде. Анда бит инде татар мөхите генә түгел, урыс мөхитенә дә керә ул, теге мөхиткә дә керә, төрк мөхитенә дә. Ну барыбер бер 3 яшьлыкта минем эшләр карарга була. Беренчесе бер нәрсә аңламаган кешегә композиция, камилме композиция. Ансы теге гомуми сәнгате канунлык туры килгәнме. Аннан соң теге төсләр гармониясе шул композицияга керергә мөмкин. Аннары икенчесе инде сюжет, ничек шишелгән. Üçüncüsü indi bu sюжетне кеше белә икән, тирәнрәк аңлый икән, татар өчен татар өчен миндә ул белгән мәдәниятне белгән кеше өченме üçüncü тирәнрәк ясалыгы ачыла. Менә шул нидән мин үземчә эшлим инде. Шул принципка таянып эшлим. Ну, җыртыймсы, ул теге оптимистик рухта инде алар. Бит әле минем бүтән эшләрдә бар, теге авыррак темалар турында да, ну аларда да кешегә азактан булса да бер өмет чаткысы пульсирует дип торырга эшендә. Өмет бар монда. Өметсез эш булса негатив була инде. Ул кирәк бер түгелдер минемчә. Вакыт тиз уза, нинди яклап караганда менә эшләсә эшләр эшләнеп битеп барамы? Тормыш бит инде безгә чаклыда ничә буын килеп киткән, нинди акылияләр яшәмәгән, нинди дәүләтләр тотмаганнар, тормаганнар, берсе дә калмый күчеп баралар бакылыкка. Кешенең койган, менә шул әйткән үзебезчә безне бер генә бертөк итеп Аллаһ Тәгалә ярата икән, инде безгә вазифа белән ярата бит инде ул безне тормышка китерә. Шулай булгач килде, нәрсәләр эшләдек, без шуны тутырып эшләп китәлдек микән? Эшләмәсәк безнең гаип белән эшләнмәгәнме? Икенче бер төрле гаип белән эшләнмәгәнме? Ни эшләнмәгән? Эшләнгән булса эшләнгән, шәп, яхшы. Барса үз җаена бара икән, матур гына. Теге дөньяви киләнешкә киләнгән тормыш бара икән. Вакыт бик әйбәт үтә ул. Ул тиз үтәме, әкрен үтәме? Эш анда түгел, дөрес үтү нирәк, әһәмиятлерәк. Вакытында оныклары чыксын, аларның теге нин күреп, мәктәпкә киткәннәрен күреп, алар укыганнарын күреп, алар синең эшкә керешеп киттеме, әйбәт кешеләр булдылармы, менә шулай дөнья матурмы, менә ул яклап караганда вакытның узуы ялга агуы күп кенә, минемчә. Бик теге анда матурлык бар. Фәлсәфи матурлык бар анда. Анда вакыт үтүеннән дә тәмтәварга була, үзең гомерең үткәндә дә. Менә минем исемдә әле әбиләр сөйләгәннәре, балакаем, кеше гомере бит ул яңган шарпы кебек кенә, менә әле генә кабызның яктысы чыгып торадыр, менә уж бармакны пешерә башлады, азагына килеп җитте дигәннән. Яңган шарпы кебек кенә бит ул кеше гомере дип. Монда җәне үткәреп булмый. Тизрәк мәктәпкә барырга кирәк. Монда нәрсә сөйли инде вакытка. Инде гомер үтү турында сүз бара. Монда җәй үтми. Балачакта. Балачакта. Монда менә тизрәк үсәсе кирәк, тизрәк үсәргә кирәк. Менә теге күршәбез күк олы машина белән кайтып капкадына туктыйсың, гүжелдә. О, адәм бу нәрсә сөйли.
Ансы да бит бер фәлсәфи яктан караганда безгә аңлатырга тырышканнар, әйтергә тырышканнар. Гомерегезнең кадерен белегез, вакытыгызның дип. Вакытның кадерен белә белү. Менә монсы инде вакыт агышында үзеңнең мөгамәләң була. Агышын шул кадерен белү. Кадерен. Вакытында эшләсәң, нәрсәне тәмин белеп эшләсәң, кайчакта үткәндә карап үтәм, урам сөбрүчеләрне чигешле. Чүп җыючы ничек эшли. Тәмин табып шул кадәр матур итеп эшләгән кешеләр дә бар. Әлпеш эшләгән кешеләр дә бар. Инде ул вакыт үткәреп йөри. Тегесе менә вакытын матур итеп үткәреп, тәм табып, һәр мизгеленнән тәм табып, ул яши менә шул тормышы белән яшәп эшли. Менә алай итеп яшәргә була. Анда уже мәгънә икенче. Шуңа күрә тәм табып яшәгәндә гомер агышының, вакыт агышының минем өчен бер дигән рәхәтләнеп эшлим. Менә теге иҗат газабы фәлән дигән мин газапланмыйча гына эшлим мин. Мен җырлый эшлим. Әкрен генә, матур гына. Газаплану минем өчен кирәк түгел. Аның бардыр аны теге килеп чыкмай интектергән нәрсәләр, анысы бит эш кенә ул. Теге газап ул килеп күренергә мөмкин. Менә нидә нәрсә ул казак сәнгать әсәрендә. Нимсың? Эшләгән эшеңнең шул кадәр интегеп эшләгәнең синең монда чагылып тора икән, ул бит инде уже теге тир исе килеп торган кием кебек аны кеше чирканмасын, аның ишенә ул авыр булырга, авырлыгы күренмәсен аны. Моны мин дә эшләйм диярлек булсын. Бармы икән? Танышканы алам да, бурам да куям. Син торып торасың да дип. Икенчесен башларга була. Ул бит вакыты җитәр дип. Вакыты җитә, аны әйләндереп карайсың, син моны анда күрмәдең моны син. Шуңа күрә эшне бетермәү. Икенче мәсьәлә һәр эштән дә теге никал була микән, риза булып була микән. Менә ансы икенче мәсьәлә. Ул аны ансы уже булмый инде. Ул һәр вакытта да булмый. Ну, менә бу икенче төрле шарат ише булмады. Нәрсәдер бар эшләнмәгән дип. Эшләнмәгән дип тә түгел, эшләнгәндер дә ул. Ну, дөрес эшләнмәгән булырга мөмкин. Ашылып бетмәгән, сөйләнеп бетмәгән кебек. Камиллик җитешеп бетмәгән була. Бер инде. Бозылырга да мөмкин. Ул аның куелган бурычлары икенчегә әйләнеп китәргә мөмкин. Ансы да процесс инде ул. Әйләнеп китеп икенче якка барып чыгарга булырга да мөмкин. Ул эшнең теге җиңеллеге китмәсен, эшкә әйләнмәсен ул. Сәнгать әсәре эшкә әйләнә икән, уже була инде. Театрда уйныйлармы? Менә уйнасыннар шул алар. Чаткылары чыгып торсын. Пусть менә моны дөрес әйтмәде, менә бу сүз монда булар. Жаллар мәгънәсе бар икән, алар кызык итеп әйтә икән. Теге чипчиста авыл татар юморы бар икән, теге татар юморы авылча. Чаткылары чыгып торсын. Сутлары агып торсын, менә аларның динендә. Менә бу да шулай булыр, бүтән сәнгать әсәрдә шулай булырга тиеш. Менә бар ошаган эшләр менә кайсын. Бер күңелгә ошады, менә шул теге торналар киткән якка дигән, үземә ошаган янсын да итләрен анасың. Мәтришка исе дигән берничә вариант эшем бар иде. Алар нитте инде. Үземә ошап. Ну, нормально дип әйтергә була инде. Бар инде нишләп бер. Аларга бик карап торасы да килмәй инде. Ул бит инде бар эшләнгән эш, ул кешегә кем бит инде. Анда карап нәрсә, артка карап алга барып булмый. Нәрсәдә бер, монда менә бер кызык нәрсәләр күңелгә утырды да, теге җиргә төшкән орлык кебек кенә. Аннан нәрсәдер силкенә башлый, эшләп була бит әле. Эшләп карарга. Каләм белән утырасың, аннан соң булаштыра, опа, килеп чыкты кебек. Мин аны переводить итеп картоннар ясап тормыйм, топ турыдан уже бию белән шәпәй башлыйм. Болай эшләнә күбесенчә. Теге артык эшкә әйләндерергә тырышмыйм. Рухи яктан мөхит булган җирдә кеше рәссам мөхитсез булмый ул, рәссам булганда. Рәссамга мөхит кирәк. Аның үзенең тамашачысы булсын, тамашачысы да булмаска мөмкин. Мөхите булсын. Аның үзенең басып торган үзенең теге бер җирлеге булсын, шул үзенең җырлары не булсын, менә асып куйган теге чүпрәк чапраклары, шуның эш нәрсә булса, рәссам була ул.
Рәссам бош философ күбрәк уйларга тиеш ул. Эшләргә аны өйрәтәләр аны, укытырга була эшләргә. Рәссам итеп беркем дә ясап булмый инде. Ул уже рәссам үзен үзе язарга тиеш. Гомумән безнең якта арабий система бар, ул Актанышта да чыраганым булды, адашны Актаныштан буларга мөнҗәрәгә таба юк буга инде. Мен чыгып чыгардым, ул рабочий искусство дигән бер сәнгать не булган икән, оказывается, 24нче елда. Бар, натта рабочий искусство 24нче елда союз художнигы булган инде. Менә шул вакытта әткәй сүзендә биреп калган. Төсләрнең бит ул ничек дим, полное звучание белән алып, нидә аппак холста полное звучание белән алып, аларны гармонировать итеп бер төрле аккордка китерергә тырышу. Менә шул ул булсын һәр төс бар буяу. Бу төс. Мында менә кайдар уже менә буяуга кирип китеп бара. Ул буяуга уже. То есть анак түгел. Төсе теге зиңгелдәп торырга тиеш. Үзе теге тәнке яшәргә тиеш үзенчә генә. Менә ул вакытта төс була. Ул төсне менә шулар төсләрне үзенә алып, аларны бер теге мотор, гармонитны бер аккордка чыгарырга тырышу. Тырышып була, эшләп була. Ачык төсләр белән дә. Ул микдары буенча, күләме буенча нәрсәләр була эшләргә. Мәктәп утырыш. Шуңа күрә мотор төсләр күп инде ул. Кара төс бөтенләй юк. Кара төс юк табигатьтә. Аны караны түгел, кара төс юк табигатьтә. Ак төс бар. Калганы шул Агыда юктыр алар. Агыда юк. Ул бөтен нәрсә кушылгасты бит инде. Бер төрле соргылт төс тору ак төс. Акны чыгарга тырышырга була инде. Кызык инде төсләр, ул цветографика, философия, ул үзенә төрле бер фән ул. Аның белән башын катыра башласаң чыгарылып түгел ул. Әзрәк кенә кешегә ни булырга әйтеп бетермәссәң, әйбәтрәк кешегә теге бөтенләй күңелле тиерлек булмасын. Ул бөтендә әйтеп бетергән сүз уже кеше аның белән мөгамәләдә булырга тиеш. Аңларга, сөйләшергә, эшләп биткән киш белән карадым, бер төрле күренсен, иртән торып карадым, бер төрле күренсен, кайфың бар да, бер төрле күренсен, кайфың юк та, бер төрле күренсен. Кем ул рәссам? Мөгаен, рәсемнәрендә яңа бер дөнья сурәтли алучы кешедер. Яратуны сурәтли алучыдыр. Рабис Сәләховның иҗаты ярату тула.
Günlüklerde olsa benim yine rayonlarda neler baturguna ko'rgazma zallari bugungi kun san'ati muzeylari folklor muzeylari yasab chiqaring butun o'zimizning tatar muhitlarında mumkinlik bo'lsa jırlары яңгырап тұрсын, шәгірiyat бәрі яңгырап тұрсын, туған тілімде именно. Мен Иван Грозный тілі керек түгіл. Мен Иван Грозный тілі білем, бек сөйлешмеске тырышамын. Өзің тілінде болса, мына шул музейлар, бала шаға ашық көңіл белән керә бит. Алар ышанып керәләр бит. Алар алып кергәч, керек җирдә керәләр. Шул музейга алып керделәр. Шул вакытта матур итеп ятышлыгына итеп аңлатып, үз телендә җырлатып, ойнатып күрсәтеп, даже теге современный гаджетлар системасындагы теге төсле музейлар бүтән бүгенге технология буенча анда татар телендә эшләргә була. Берсездә юк. Мен үзем геометрияны алгебра татарча укыдым, берсездә юк. Безнең тел камил тел. Шуңа күрә була, менә шуны эшләп чыгарыйм, бүтән мөмкинлекләрем булса. Берәр җыр юлына эләгеп башланган ул иҗат тарихи вакыйгагамы, шәхескәме, хатирәгәме, барысында бер нәрсә берләштерә – ярату. Бу дөньяда иң матуры ул – ярату.